Илдар Габделбар улы Рафиков 1968 елның 12 июлендә Балтач районы Яңгул авылында туган. 100 килограммнан артык үлчәү авырлыгында көрәшә. 1985 елда классик көрәш буенча Татарстан чемпионы. 1988 елда РСФСР беренчелегендә 2нче урын ала. 1987 елда Идел буе хәрби округының самбо көрәше буенча чемпионы. 1985 елдан 2000 елга кадәр Яңгул авылы сабан туе батыры. 1993 елда Бөтен Россия сабан туеның абсолют батыры. 7 тапкыр Балтач районы сабан туе баш батыры. 6 тапкыр Муса Җәлил исемендәге турнир, 7 тапкыр Татарстан беренчелеге призеры. 1991 һәм 1995 елда авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирында абсолют батыр. Милли спорт төрләре буенча Татарстанның спорт остасы. Шул көрәш аркасында мине Татарстанда гына түгел, Россиядә таныйлар беләләр. Көрәш шундый әйбер, мин бар көрәшчеләргә көрәшкә җит. Иң җитез, иң әйбәт, иң шәп ул көрәш. Рафиковлар гаиләдә 5 бала үсәләр, 2 кыз, 3 малай. Малайларның өчесе дә көрәшче. Мин абыйдан, энем миннән күреп кызыгып көрәшкә кереп киттек Илдар абый. Гомумән алар көрәшчеләр нәселеннән. Әтиләренең энесе Корбангали тирә-якта данлыклы көрәшче булган. Корбангали батыр дип кенә йөрткәннәр аны. Әтиләре Габделбар көрәшмәгән, тик менә 85 яшендә дә кул көрәшендә аны беребез дә җиңгән юк әле ди. Улы Илдар Рафиков. Менә шулай, Илдар Рафиков көрәш белән 4нче сыйныфта укыганда шөгыльләнә башлый. Тренеры дип Газизҗан Газимовны атай. Газизҗан Мөхәммәдгали улы Газимов 1944 елның 9 августында Балтач авылында туа. 1967 елда Мамадышта физкультура укытучылары әзерләү курсларын, 1980 елда КДПИның физик тәрбия факультетін тамамлый. 1967 елдан башлап Яңгул урта мәктәбендә физкультура укыта һәм милли көрәш түгәрәге алып бара. Татарстанның атказанган тренеры 2012 елның 19 гыйнварында вафат. Зур авырлыктагы кешеләр белән көрәштем. Җиңүләремнең сире бик җитез булуым белән бәйле ди Илдар Рафиков. 30 ел дәвамында мәйдан тота. Беренче батыр калуы 1985 елны 9нчы сыйныфта укыганда Борнак авылы сабан туенда. Шул ук елның 2нче көнендә туган авылы Яңгулдагы сабан туенда келәмгә чыга һәм шуннан башлап 15 ел дәвамында батыр исемен беркемгә дә бирми. Башка зур шәһәрләргә барып бил алышырга да өлгерә. 1991 елда Казанның Вахитов районы сабан туенда баш батыр кала. Бүләкләренә килгәндә тәкәләр саны 50гә якын, ә иң затлысы Москвич машинасы. 1993 елда Балтач районында Бөтен Россияның сабан туе булды. Шунда Москвич машинасы бирделәр. Шунда абсолют батыр булып калды. Ул машина юк инде ул хәзер. Ул минем иң зур бүләк, иң бик кадерле бүләк. Аның белән бик узак еллар миңа хезмәт итте ул машина. Соңгы тапкыр мәйданга 45 яшендә чыга. Киров өлкәсе Малмыш сабан туенда батыр кала. Көрәшкән булыр идем әле, травмалар күп булды, шуңа киттем ди. Бүген әтиләренең шөгылен уллары дәвам итә. Илдар Рафиков 4 егет атасы. Көрәш буенча минем улы улым Айдар көрәшкә тартылмады. Икенче Руслан бик зур уңышларга иреште. Республика чемпионы булды. Игезәк улларым Инсаф белән Инсаф. Инсафы тоже Татарстан чемпионы булды үткән ел гына. Бик тырышып, әле менә укуларын укып, колхозда эшли башладылар икесе дә. Оясында ни күрсә учканында шул була ди халык мәкале. Илдар Рафиков үзе дә Казан ветеринария институтын тәмамлап туган авылына кайта. Берничә ел кулланучылар җәмгыятенең Яңгул сәүдә берләшмәсен җитәкли. Бүген Торак коммуналь хуҗалыгы күп тармаклы җитештерү предприятиесенең Яңгул филиалы җитәкчесе. Көрәшчеләр тормыш мәйданында да нык